Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Ознакайда Татнефть компаниясының иҗтимагый совет утырышы узды. Безнең ишегалды игелекле күршеләр проекты әлмәтләрне дуслаштыра. Эсселек сүрелсә дә, Татарстанда гадәттән тыш яңгын куркынышы вазгыяте саклана. Бу һәм башка яңалыклар турында мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Россиядә янгыннар саны артканнан арта бара. Татарстанның көньяк-көнчыгышында 5-нче класс гадәттән тыш янгын куркынышы игълан ителде. Бу янгын куркынычының иң югары классы дип белгечләр. 22 август көнне Әлмәт районында 5 янгын очрагы теркәлде. Ямашта мунча яна. Салкын чишмә авылында ишегалды корылмалары булган йорт мунча, гараж, сарай үтешендә кала. Шулай ук кичә Кылшариф һәм Суркун авыллары җирлеге тирәсендә үлән яну очрагы теркәлә. Ирсубайда урманда янгын теркәлә, бәхеткә куелган яфраклардан чыккан ут урман фондына зыян салмый. Җомга көннән Кама Исмәгыйль белән Сүләй авыллары арасында урман яна. Локаль учакларга су сибеп тору әле дә булса дәвам итә дип белгечләр. Россиядә янгыннар бүген дә бара. Мари Илда урманнар дөрли. 21-22 августта Самара өлкәсенә көчле җил чыгып коруләннән башланган ут авылларга күчеп ничә гаиләне йортсыз калдырды. Бәхетсезлек очрагы булдырмый калуны максат итеп полиция һәм янгын саклау хезмәткәрләре белән урманчылар патрульгә чыкты. Янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен административ штраф каралган. Ул гражданнар өчен 2000-нән 3000-гә кадәр, вазифаи затларга 6000-нән 15000-гә кадәр, юридик затларга 150000-нән 200000-гә кадәр сум тәшкил итә. Кызу бераз сүрелсә дә Татарстанда коры һава торышы саклана. Шул сәбәпле синоптиклар урыны белән яшелне яңгыр, боз явы ихтималлыгы хакында кисәтә. Җил секундына 24 метр тезлектә. Шуңа күрә сак булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Эссе җәйдән котылу эзләп автомобиль тәрәзәләрен караңгы пленка белән ябыштыручылар арткан. Закон нигезендә аның үз нормативлары бар һәм ул нормативлар бузылса автомобиль йөртүче административ җаваплылыкка тартыла. 18-24 август көннәрендә Әлмәт районында ЮХИДИ бүлеге хезмәткәрләре тарафыннан тонировка кагыйдәләрен бузу очракларын ачыклау буенча рейд оештырыла. Шуларның берсендә безнең иҗат төркеме дә катнаша. Белгечләр фикеренчә, караңгылаткан тәрәзә пьяласы автомобильчеләргә юлдагы ситуацияны ничек бар шулай кабул итәргә кумашау тудырырга мөмкин. Бигрәк тә җәяүләр күп йөргән торак зоналарда. Шуңа да ЮХИДИ хезмәткәрләре автомобиль хуҗаларын транспорт чаралары куркынычсызлыгы турындагы техник регламентка туры китерергә чакыра. Рейд барышында 20 кагыйдә бозу очрагы теркәлгән. Автомобильчеләргә техник регламент таләпләренә туры килми торган транспорт чарасы белән идарә иткән өчен 500 сум күләмендә административ штраф салынган. Шулай ук ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүле профилактик чарасы кысаларында җәяүле игътибарлы бул акциясында катнаштылар. Акция юл хәрәкәтендә катнашучыларның барлык категорияләре арасында юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу белән бәйле юл транспорт хәрәкәтләре профилактикасына юнәлтелгән. Акция барышында җәяүләр белән юл аша чыкканда юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү турында әңгәмә үткәрелде. Аларга белешмәлекләр тапшырылды. Юл аша чыкканда колакчыннардан, телефоннан файдаланмаска һәм киемдә яктылык кайтаручы элементларны киергә куштылар. Әлмәт районы буенча дәүләт автоинспекциясе тагын бер кабат машина йөртүчеләрне һәм җәяүләрне юлларда игътибарлы булырга һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен тайпылышсыз үтәргә чакыра. Ознакайда Татнефть иҗтимагый советының күчмә утырышы узды. Биредә мәгариф һәм сәламәтлек саклау өлкәсендәге актуаль проблемалар күтәрелде, аларны шишу юллары билгеләнде. Бу хакта тулырак мәгълүмат Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Совет эшендә компаниянең генераль директоры урынбасарлары Рөстәм Мөхәммәдиев һәм Азат Ягъфәров, Ознакай районы башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов, җәмәгатьчелек вәкилләре, блогерлар катнашты. В последнее время я много езжу по Юго-Востоку Татарстану и побывал в многих городах, селах, и много сделано Татнефти, должен сказать, но еще есть остаются нерешенные вопросы. Это вопросы и образования, и здравоохранения, это те вопросы, которые мы сегодня будем с вами обсуждать. Утырышта медицина һәм мәгариф өлкәсендә эшләрнең торышы турында җентекле мәгълүмат бирелде. Аеруча кискен торган мәсьәләләр күтәрелде. Татнефть компаниясе вәкилләре район башлыгы Марсель Шәйдуллин белән берлектә Мәлбәгыш гомум белем бирү мәктәбенең уникаль салыналган заманча биологик лабораториясендә дә булдылар. Мәлбәгыш мәктәбенең биоклассына йөрүче балалар менә шушындый яшелләндерү белән шөгыльләнәләр. Мондый класслар район күләмендә тагын Актүбә бистәсенең 2-нче номерлы мәктәбендә һәм Җиңү бистәсендә дә бар. Гомумән алганда республика күләмендә аларның саны 7-гә җитә. Шунысын искәртеп үтәргә кирәк, Татнефть гамәви җәмгыятенең Ознакай районына ярдәме бик зур. Заманча биологик классны да нефтчеләребез бүләк итте. Әлеге кабинет фәнни тикшеренү лабораториясын хәтерләтә.
Укучылар кунакларга үз проектларын тәкъдим иттеләр. Результат этого труда, да? Потом Татнефть все это выкупает у школы. Эти деньги в использовании школы остаются. Это экологические задачи, поставлены генеральным директором, нашему руководству компании. Все это будем реализовывать. Азнакай балалар иҗат үзәгенең лего роботлар түгәрәгенә йөрүче яшь осталар ясаган макет презентациясе айрым игътибарны җәлеп итте. Татнефть, как сегодня Установил сказал, начинает большую работу по формированию своей социальной политики. И это будет такая системная работа, нацеленная не только на 1 год, на несколько лет, где все на плановой основе будет базироваться. И главное, мы будем учитывать, конечно, мнение наших районов, наших жителей, наших работников, всех тех людей, которые живут на юго-востоке, на нашем регионе, где мы работаем и отдыхаем. Кабул ителгән карарлар арасында уникаль макетлар җыя торган яшь инженерларга һәм программистларга ярдәм итү, балалар иҗаты үзәгендә туристлык түгәрәгенә шөгыльләнү өчен мәйданчык булдыру, Азнакай һәм Әлмәт дәүләт нефть институты укучыларының элемтәләрен җайга салу, шәһәр мәктәпләренең берсендә химия лабораториясе җиһазлары, район медикларының торак белән тәэмин итү мәсьәләсенә игътибар итү, шулай ук яшь хоккейчылар өчен форма сатып алу. Самое главное это высокого уровня. Иң мөһиме бүгенге чараның югары дәрәҗәдә узуы. Карарлар әлбәттә үтәләчәк. Миңа калса бик җитди мәсьәләләр каралды. Без аларны тормышка ашырырбыз. Бүгенге советның файдасы минем фикер буенча бик тә нәтиҗәле булачактыр дип уйлыйм. Менә Азнакай өчен. Бик зур рәхмәт үзебезнең җитәкчеләребезгә, шундый ярдәм иткәннәр өчен, общественный совет үткәргәннәр өчен. Без тагын да тырышып, матур итеп эшлибез, Алла белсә. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 16 августтан «Наш двор добрые соседи» безнең ишегалды игелекле күршеләр проекты кысаларында ишегаллары бәйрәмнәре уза башлады. Төзекләндерү эшләре тәмамланган һәр ишегалларында 16 сентябрьгә чаклы һәр эш көндә сәгать 6-дан бәйрәмнәр уза. Чираттагысында без дә булып кайттык. Игелекле күршеләр проекты кысаларында узучы чаралар әлмәтләргә эштән соң күршеләр белән җыелып бергә күңелле вакыт үткәрергә мөмкинлек бирә. Мир урамы 1-3 һәм Нефтяник урамы 35-нче йорт ишегалларында яшәүчеләр өчен оештырылган кече сабантуй моның ачык мисалы. Монда һәркем күңеленә хуш килгән мавыгы таба алды. Мәсәлән, балалар өчен сумаистлар костюмында көрәш уены, боулинг зур кызыксыну уятты. Теләге булганнарга тәмтемнардан авыз итәргә була иде. Her gününü pulov bilen seylübüz. Bayramga her kimini çağırabız. Küpmü balalar jıyıldı, küpmü ulular jıyıldı. Allah'ın rahmeti yavsun pilavdan avuz ettik, demli şeyden avuz ettik, piraklar pişirgenler. Bik köngüllü şehir başlığını kürdük yakından, yardımcılarını kürdük, yaşlar jırladılar, büyüdüler. Rahmet, нәрсә әйтәбез башка? Күп кенә республика программаларын гамәлгә ашыру Татнефть компаниясе ярдәме белән калабыз Татарстанның иң матур шәһәрләренең берсенә әверелде. Тынычлык урамында яшәүчеләр сүзләренә караганда, безнең ишегалды проекты ярдәмендә аларның йорт янындагы территориясе танымаслык булып үзгәргән. Бик рәхмәт, безнең әниләрне бик булыштырулы, әниләрләр бик әйбәт булды. Төзекләндерделәр. Мәдинә Чернова Гафиятуллин урамында яшәгән. Аннан гаиләсе белән авылга күченә һәм шунда 15 ел гомер итә. Соңра кабат элек яшәгән районга Мир урамына күченәләр. Мәдинә ханым каланың үзгәрүенә соклануын яшерми. Хәзер менә Аллага шөкер шатланып туя алмыйбыз менә шунда яшәгәнебезгә. Тынычлыкта, рәхәттә менә инде бәйрәмнәр ясаганнар әле балаларга, әбиләргә карап китәргә. Хәрәкәт без үзгәрештән чистарталар хананна тугыйлар. Ишегалдының яхшы якка үзгәреше халыкны куандыра. Аларның бер генә үтенеше матурлыкны саклау. Социаль шелтәрләрдә рус акташы янында тукталган зоопаркта хайваннарның һәлак булуы хакында видео мөрәҗәгать пәйда булды. Автор хәбәр иткәнчә, хайваннар сусыз һәм ашамлыксыз калганнар. Безнең төшерү төркеме мәгълүматның дөресме әллә чираттагы ялганмы икәнен тикшерергә алына һәм менә нәрсә ачыклый. Хайваннар турында курку өчен бернинди билгеләр дә юк. Хайваннар исән һәм сәламәт. Һәркемнең вольерында су тутырылган савыт тора. Суыткычларда 1 тоннадан артык ит саклана. У нас постоянно всегда 2 морозильник. Һәр вакыт 2 суыткыч 2 тонна итне бергә саклый ала. Суны сез үзегез күрәсез савытларда һәм хайваннарга суда сибәбез. Әгәр вольерларга килсә, хайваннар җанлана һәм уйный башлыйлар, һәм хәтта кулны тешләп алырга да өлгерәләр. 30дан артык 4 аяклы хайваннар зоопарк карамагында һәм һәр җәнлек дустанә һәм актив монда.
Безнең иҗат төркеме тикшерүеннән күренгәнчә, социаль челтәрләрдә язылган һәр нәрсәгә ышанырга кирәк түгел. Шуңа күрә шик туган очракта рәсми чыганакларга таянагыз. Мисал өчен, Луч телеканалын карагыз. Фира Юнусова, Милена Валиева, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шимбә көнне Әлмәт шәһәрендә культурная среда мәдәни мөхит проекты кысаларында барлыгы 5 мәйданда төрле чаралар барды. Сулейманова библиотекасы янындагы мәйданда балалар өчен китаплар тәкъдим ителсә, Нефть институты янында Африка барабаннары тавышы яңгырады. Шәһәребезнең икенче башында урнашкан Яшьлек скверында балалар өчен махсус программа оештырылган иде. Узган чаралар турында алдагы сюжетта. Кичәнең төп бизәге булып Татарстан халык артисты Рәсим Низамовның чыгышы булды. Бу аның җырларын белмәүче кеше сирәктер. Бу җырларга без биебез дә, яратып җырлыйбыз да. Bana hasretleri күрсәтмәсен Ходай. Тахира ханым Латыпова җырманга гашык кеше. Рәсим Низамовның концертына барганым юк иде. Афишаны карап барам. Аның Әлмәткә киләсен белгәч, шундый сөендем ди ул. Шуңа да ул артистка үз бакчасында үскән кызыл, сары розалардан торган иң матур букетны бүләк итә. Иң кыйммәтле чәчәкләр, бу кибетнекенә караганда кыйммәтрәк. Рәсим Низамовның концертын карарга килдем. Бер дә күргәнем юк иде, мечтам иде. Атна сайын шундый концертлар оештырган өчен администрация Татнефткә бик зур рәхмәт. Тахира ханым драмтеатр ортында оештырган концертка алдан әзерләнеп килсә, Альбина Улайман белән Ленин урамындагы кибеткә барган җирдән мастер-класслар узганы күреп тукталган икән. Мондый чара турында ишеткәнем бар иде, әмма катнашуыбыз беренче мәртәбә бала белән 3 яшендә булса да барыбер үзенә кызыклы шөгыльләр таба. Моңа хәтта рәсем ясады, хәзер менә тагын төрле фигуркаларны буй. Бушка булуы да ошый бик күңелле, һәм тагын килергә җыенабыз, ешрак булсын иде шундый чаралар. Монда Чайны дворик скверында 5тән артык мастер-класс оештырылган иде. Берәүләр җәй нигъмәтләреннән торган канапа белән сыйлансалар, икенчеләр гап-гади бер гычлы банкадан шәм куйгыч ясап карадылар. Барлык мастер-классларда кирәкле булган әйберләр бирелә, әзер иҗат җимешләрен үзең белән истәлеккә алып китеп була. Бу атнада да калабызда мәдәни мөхит проекты үз эшен дәвам итәчәк. Афишаны безнең алдагы тапшыруларда белә аласыз. Алсаймирова, Ләйбә Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Ләйбә Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.